Марат достым, безнең егетләрнең күңел халәтен аңлата торган сүзләр туды. Мин аны шигырь юлларына салдым. Әйдәр Үзәл, тыңлыйм. Бу сүзләрдә бик тирән мәгънә ята. Мин тормышны үзгәртмәдем. Тормыш мине үзгәртте. Tормышның үзен үзгәртмәдем. Тормыш кына мине үзгәртте. Һәрбер кеше җебен бирсә, тегеп була хәтта күлмәкне. Мин тормышның яшин тәмен табып, шөкер итеп һәр көн Раббыма. Үз халкымны мәңге онытмасмын, киткәндә дә артына. Şükür edip her gün Rabbıma, öz halkımını məngə unutmazmın, gitgəndə də ufuk ardına. Ya Allah'a tapşırıp başlayıq alaysa qarşıq. Bismillahirrahmanirrahim. Min tормыштан барысын алып яшим, һәм тормышка бирәм йөрәкне. Мин тормышка берни аңлатмадым. Тормыш мине үзе өйрәтте. Шуны белмәссезме? Тәхқиқ җирләрнең һәм күкләрнең хуҗасы фақат Аллаһы Тәгалә. Һәм Аллаһы Тәгаләдән башка файда ирештерүче дус, зарарны алып ярдәм итүче һич булмас. Мин тормышны